Илдә коронавирус белән бәйле вакыйгаларга карамастан, авыл хезмәткәрләре бер генә минутка да эштән туктап тормый. Аларның бүген иң җаваплы чорлары аграриялар алдында язгы кыр эшләрен вакытында башкарып чыгу максаты тора. Республикада беренчеләрдән булып язгы кыр эшләренә төшкән Илеш игенчеләре бүген туфрак өлгергән кырларда чәчүлекләрне тырмату, ашама белән өстәмә тукландыру, туңга сөрелгән җирләрдә дым капату эшләрен алып бара. Бик күп басуларда трактор гөрелтесе тавышларын ишетергә була. Районда иң беренчеләрдән булып язгы басу эшләренә тотынган Куйбышев исемендәге хуҗалык умганнары күп еллык үләннәрне тырматуны тәмамлап, дым каплатуга төште. Дым каплатуга кердек. Алдагы көннәрдә күп еллык үләннәрне тырматканык, аларны бетереп, менә хәзер Гәрәев Азат 12 сайын белән дым каплатуга кереп карайбыз. Дискованы җиргә инде 155 гектар шәшүгә әзербез. Орлык семинарлар кондициягә җиткерелгән. Алдагы көннәрдә менә 2 көн суык диләр, шул суыклардан минуслар үтеп киткәч, семинарны агулау планында торабыз. Бөтен әйбер аңа бар. МТМда сейлкалар, агрегатлар барсы да әзер. Әзерлек сызыгына басканнар. 3 апрельдә изге җомга көнне Дамир Хасанов крестьян фермер хуҗалыгының тәҗрибәле механизаторлары МТЗ 12-21 техникасында Рафаэль Мөдәрисов белән МТЗ 82 тракторында Фәнис Сәйдгалиев люцерна басуын тырматуга керде. Бүген менә кыймылдадык инде. Җомга кыймылгачтан инде печәнлек тырмайбыз. Башта менә бу люцерна 37 гектар. Шуннан икенче басуга күчеп, казлятны тырмайбыз. И тәгәрәгә башка көннәргә уже ашлама китә башлый, тукландыра башлыйбыз инде. Теләпән авылында урнашкан Альберт Рамазанов крестьян фермер хуҗалыгының 2 тармагында да кызу эш кайный. Ындыр табагында уңган егетләр тарафыннан капчыкларга чәчеләсе орлыклар тутырыла. Малларга ферма бинасы төзелә. Гомумән алганда хуҗалыкта 2000 гектарда чәчү эшләре башкару планлаштырыла. Без инде бүтән хәҗәсендә тырышкан күп үзебездә тырышып ятабыз дигәндәй, бүген көндә ялгыш чәчүгә әзерлек бара бит инде. Семенаны агулайбыз, семенаны чистартабыз. Ашламалар кайтардык, Аллага шөкер. Яңа биттән соң тап капытырга бүген чыгабыз. Җомга көнне дип уйлап торабыз инде. Барыбыз да эштә. Маллар карала. Игенче крестьян фермер хуҗалыгының басу батырлары бүгеннән язгы чәчүгә чыгарга әзер. Ягылык мөлөө материаллары җитәрлек тупланган, ашламалар кайтарыла. Ясматара үтте, барысы да әйбәт. Отлично үттек. Замечаниелар булмады. Механизаторлар бар, барысы да комплект. Бүгенге көнне бер тырмашы битте 150 нигә. Пишән җир тырмата, 100 гектар тырматканы. Бүген битер кайтырга тиеш инде. Будай шәбе 774 гектар. Орпа 735 гектар шәбе. И кара будай 450 гектар. 22-нче партсъезд исемендәге кооператив игенчеләре дә күп еллык үләннәрне тырматуга төшкән. Әлеге мөһим эш югары яркәйдәге һөнәри училищены тәмамлап кайткан яшь механизаторга Азат Сафинга ышанып тапшырылган. Ул КЖ10 техникасына тырматагып 52 гектарлы басуда люцерна үләнен тырмата. Малларыбыз тук булсын өчен бар тырышлыгын салып эшли. Гыйлемҗан Ганитдинов крестьян фермер хуҗалыгы игенчеләре язгы кыр эшләрен дым капату белән башлап җибәрде. 240 гектардагы басуга 4 техника җәлеп ителгән. Бер үк вакытта хуҗалыкта орлыклар аугылана, ашламалар туплана. Дым каплатабыз менә уже басуларда бер техникалар эшләй, коллектив халыклар уже бөтенесе дә комплектованный. Механизаторлар һәр тракторда 2 механизатор куелган. Төнге сменада да эшләп булачак. Машиналар әзер. Агрегатлар барысы да әзер, чәчүгә без полностью готовы. Бу көндә семинарларны протравливать итеп барабыз. 150 тонна уже протравливать иттек. Күп төрле семинарлар, яңа төрле семинарлар хәтсез генә уже кайтардык. Әле менә бүген генә кайтып килә удобрение 400 тонна, 200 тонна аммиачный селитр, 200 тонна сульфат аммония. Ну, безнең инде планда быел фермер хуҗалыгында каралган 800 тонна кайтарабыз. Минеральный удобрение дип уйлап торабыз инде. Шушылай итеп, без кыргыз эшләрен менә бик яхшы гына итеп, әле башлап җибәрдек инде.
Илеш хуҗалыгы уңганнары һәр елдагыча язгы кыр эшләренә ныклы әзерлек белән килде. 1 апрель көнне язгы кыр эшләрен күп еллык үләннәрне тырмату белән башлап җибәреп, бүгенге көндә дым капатуга кереште. Йогылык малия материаллары тупланган, ашамалар кайткан, 1600 центнер бодай орлыгы агуланган һәм ул эш әле дә дәвам итә. Безнең хуҗалыкның 2711 башнысы булып, шуннан бүгенге көндә структура буенча 300 гектарда кышкы будай, 850 гектарда язгы будай, 750 гектарда арпа, 150 гектарда кара будай, 50 гектарда кукуруз, 60 гектарда этнолитка шәҗәргә планлаштырабыз. Техникалар барысы да төзек. Бүгенге көндә безнең барлыгы әле басуда 6 единица техника эшләй. Дым каплаталар. Илеш МТ җәмгыяте игенчеләре 70 гектарлы күп еллык үләннәр басуының 1 гектарына 100 килограмм исәбеннән сульфат аммония ашамасы кертү белән мәшгуль. Бүгенге көндән башладык инде подкормканы, менә 70 гектарлы басуда эшләйбез. Бу беткәчтән башка сагыксыз язгы эшләренә әзер. Семинарлар бар, барсы да бар. Командада да эшләй Хәйретдинов Фәнур, загрузчикта Шафиков Рузил и заправщик Маннанов Айрат. Шулар белән эшне башлап җибәрдек. Тиздән Илеш игенчеләре чәчүгә төшәр. Бары тик һава шартлары уңай килсен. Башкарган эшләре уң булсын, илебез яман вирустан арынсын. Келәтләребез, өстәлләребез мул уңыштан сыгылып торсын. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.